Мергәндә бик күп җирләрдә булдык. Һәм һәр җирдә башкарган эшләргә, төзелгән корылмаларга, аларның кешеләренә, хезмәт иткән хезмәткәрләргә һәм бу җирләрнең чын хуҗасына Җәүдәт Мидхәт улына сокландык. Буларны башкарып чыгу өчен зур талант та кирәк. Алга таба уйлап фикер йөртүдә кирәк. Аның әле үзеңнән соңгы гомерен планлаштыруда кирәк. Ул моңа ирешкән, шуңа күрә күңелемдә шундый шигырь юллары туды. Аларны халыкка да укып китәсе килә. Бу шигырем шагыйрьләргә монда ял итү мөмкинлеге биргән, иҗат мөмкинлеге биргән. Җәүдәт Мидхәт улына бер рәхмәтем булып ирешсен. Чын ир-атлар 60-та да, 70-тә дә егәрле. Батырларны йыкканнар бар, йыкканнары юк җилләрне. Җиңгәнсез җилләрне дә, җил тегермәне төзеп, җиккәнсез эшкә аларны, җилдән ут алсын диеп, чишмәләр юлын быргансыз, күлләр ясап куйгансыз, туган якның сынчысы күк, җиргә сүрәт куйгансыз. Әллә йокламагансыз да, кыштан алда торгансыз, мишәдә йолдыз кыена, аларны сез кыйгансыз, миргәнне илгә данлаган, гүзәл һәйкәл кыргансыз. Шуннан да монда табигать, кеше кулыннан кыйылган һәйкәл шикелле. Бу җанлы бер сүрәт, картина шикелле җирләр. Моңа соңламый мөмкин түгел. Күңелдә мәңге яшәр кебек китәм мин бу җирдән.